Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Бүген студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшли. Бүген безнең программада. Чиләбе өлкәсе татар поэзиясе антологиясы дөнья күрде. Нам хотелось, чтобы она была именно вот такой, красивой, которую берешь в руки, и душа радуется. Я думаю, что наши авторы достойны такой книги. Татар китабы йортында Шариф Камал исемендәге әдәби премияны тапшырдылар. Конкурсқа килгән хикәяләр бик тә сөендерде. Балалар шын мәгънәсендә үзебезнең менә бүгенге көндә куллана торган әдәби татар телендә язылган. Уфада минем беренче намаз чарасы узды. Гарәп әйтмәсен, ярабым, синең башка илаһ юк бит. Син бер үзеңә бер Аллаһ дип. Донбасста 10 көн. Томскида фотохабарчы Рубин Гайнетдиновның күргәзмәсе ачылды. Хочется увидеть и показать, что на самом деле там происходит. Ну, в общем-то, вот посыл такой был. Чиләбе өлкәсе татар поэзиясе антологиясы дөнья күрде. Шуңа бәйле рәвештә Төбәк универсаль фәнни китапханәсендә тәкъдим итү чарасы үткәрелде. 20-нче һәм 21-нче гасырларда иҗат иткән 18 авторның әсәрләрен үз эченә алган китапны бастыру Чиләбе өлкә татарлары конгрессының 25 еллыгына туры килде. Ватандашларыбыз өчен көтеп алган китапның тарихы, эчтәлегенә кергән Көньяк Уралның татар шагыйрьләре турында тулырак Гөлдәр Хафизова сөйләр. Чиләбе шәһәренең төп китапханәсендә антологияны тәкъдир итүгә өлкәннәр дә, балалар да җыелды. Кичәдә шулай ук Чиләбе өлкәсе хөкүмәте, закон чыгару җыены вәкилләре һәм әсәрләре татар шигъриятының беренче антологиясына кергән авторлар катнашты. Басманың дөньяга чыгуы көтелгән вакыйга булды дип билгеләп үтте үзенең чыгышында Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы җитәкчесе. Лена Калистикова бу ниятне иҗтимагый эшчәнлеге башында ук шагыйр Ирек Сабиров белән уртаклашкан. Ирек Нагимич, услышав эту идею, он прям горячо откликнулся, поддержал и, конечно же, начал работу. Басма укучы кулына эләккәнче 10 ел уза. Шул вакыт дәвам итә антологияны эшләү. Нам хотелось, чтобы она была именно вот такой, красивой, которую берешь в руки, и душа радуется. Я думаю, что наши авторы достойны такой книги. Ну и все наши читатели достойны такого издания. Ну и, конечно же, это еще и память об Ирике Нагимовиче для нас, для всех. Она цена еще и тем, что это его работа. Ирек Сабиров китапны басмага әзерләп, бай әдәби мирасы белән дә үзен якташлары хәтерендә калдырды. Чарада Дамир Сафин Ирек Сабиров сүзләренә язылган җырны башкарды. Это одна из песен, которая мне очень понравилась. Она очень мелодичная, очень у нее глубокий смысл. И это была премьера песни сегодня. Когда-то, лет, наверное, 5 или 7 тому назад, Ирек Сабиров мне лично подарил, будучи у меня на дне рождения, он мне подарил целую папку с нотами. Он говорит: «Дамир, у меня вот есть для тебя». Он говорит: «Не знаю, то ли это подарок для тебя будет, то ли головная боль. Возьми, посмотри, и мне будет очень приятно, если ты их будешь исполнять». Чиләбе өлкәсендә татар шигъриятының беренче антологиясын төзү өчен Ирек Нагымулы өлкә архивында 20-нче гасырда иҗат иткән татар шагыйрьләренең тормыш юлын өйрәнә. Аларның әсәрләренә анализ ясый, тәрҗемә дә итә. Шулай бераз онытылган Габдрахман Тәләшнең исеме торгызыла. Шагыйрь 1909 елда Чиләбе өлкәсенең Кашкар авылында туган. Мәктәптә укыганнан бирле ул шахтада эшли. Свердловскдагы эшчеләр факультетында укыганда Максим Горки иҗаты белән таныша. Аның шигырьләрен татар теленә тәрҗемә итә. Горки иҗаты тәсирендә ул кулына каләм ала. 1934 елда Габдрахман Тәләш совет язучыларының беренче съездында Чиләбедән делегат булган. Мәскәүдә Максим Горки белән очрашып әңгәмәләшә. Казанга күченергә теләгән Тәләш Горки киңәше буенча Чиләбедә кала. Эти строки знакомы, кажется, каждому из нас с самого детства. Эти строки принадлежат перу Ходовича Львова. Музыку к этому произведению написала Александра Пахмутова. Бу җырны беркем дә битараф тыңлый алмый. Аны кичәдә башкару очраклы түгел.
тоналған һәм үлімсіз жерінің сөзләрін Рәфқат Ғабитов язған. Бүйік отан соғышында қотнашқан милләттәшебіз Михаил Львов деген ойдырмай есім білән ижат етіп, 40 кетап остырған. Шелебіл көсімнің тотар поэзиясы антологиясына оның 9 шығыры кіртілген. 9-шы май бейрәмі менің көңімді һәр вақыт дерен іс қолдана еді. Шынке мен әдесіз өскәрмін, әдем соғышта көрген. Шын бейрәмдерді соғышта қотнашқанлар. Шығып отыралар, менің да шулар арасында әдемді бейрәк көресім келе еді. Хәр вақыт әді деген сөзіне әйдәсім келе еді. Еш шоу сөз, әді сөзі менің әтәргіш болды бірінші шығырым тұғыған. Венера Нуриддинова Татарстанда туып өскен. Ғымырының 55 елін Шелебіл көсіне бағышлай. Қонаша қарайынында болылар ұқыта. 40 ел актив рәуіште шығырият білен шығырлана. Көньяқ Уралдағы қазіргі тотар шығырияты мәктәбіне негіз салушыларының бірсі Сөлеса Гараева. Ол шулай оқ Муса Жәлел есіміндегі қазір Мифтахидин Ақмолла есімі білен өзгәртілген Шелебі ижат бірләшмесіне негіз салушыларының бірсі. Антологияда нәфис сөз ұстасы Рүстем Уәлиев, шебер күл таланты Нұрислам Айбулатов та бар. 18 авторының көбісі мұнда толмаған. Хөнері бойынша олар түрлі. Көньяқ Урал қырларында заводларда эшләгәннәр, балалар укытканнар, берничә дистә ел шигърият белән шөгыльләнгәннәр. Һәр берсенең иҗаты туган телгә, халкына, Уралга зур мәхәббәт белән сугарылган. Соңгы елларның шигъри ашышы дип язган Оксана Илюк турында антология авторы. Оксана үзенең шигырьләренә көй дә яза һәм аларны үзе үк башкара. Көньяқ Урал татар шигырьләре антологиясы нибары 500 данада дөнья күрде. Ләкин бу башлангыч кына ди басманы оештыручылар. Чөнки Чиләбе өлкәсендә талантлы шагыйрьләр бу китапка тәкъдим ителгәннән шактый күбрәк. Чиләбедән Гөлнар Хафизова, татарлар. Татар китабы йортында Шәриф Камал исемендәге әдәби премияның лауреатлары игълан ителде. 2022 ел өчен тапшырыла торган премияны 4 яш язучы һәм тәрҗемәче алды. Шәриф Камал әдәби премиясы 2020 елда Мәдәният министрлыгы һәм Милли музей тарафыннан оештырылды. Премия 14-тән 30 яшкә кадәрге иҗатчыларга бирелә. Максат яш прозаиклар һәм тәрҗемәчеләрне барлау, аларга үсү өчен юнәлеш бирү, иҗатларына ярдәм итү. Быйылғы премияға кімнер лайық? Келесі сюжетін қарайық. Татар китабы йортында яшлік рухы, ижат һәм талант бәйрәме, әдәби конкурслар күп, ә алар арасында Шәриф Камал премиясы айрым урын алып тұра. Бу мондай конкурслар булырға тиеш, алар бізге яшләргә стимул бирә, иңнәргә қонат қоя. Язушылар белән очрашулар, синең язганыңа тәнкыйт ишетү, төпле анализ ишетү чынлап та бик кирәкле һәм әһәмиятле. Быйыл Шәриф Камал исемендәге әдәби премияда 43 кеше катнашырга теләк белдергән. Татарстанның Балтач, Яшел Үзән, Арча, Актаныш районнарыннан, Казан шәһәреннән аеруча күп әсәрләр килә. Хәтта иҗатын Түркия, Голландия илләреннән дә җибәрүчеләр була. Катнашчыларның аудиториясе артты гомумән. Менә безнең алар безнең төрлерәк хәзер. Һәм икенчедән сыйфаты артты. Безнең менә ел саен катнашчылар бар, һәм без аларны күрәбез ел саен эшләрнең камилләшә баруларын. Елдан ел менә бу катнашчыларның эшләрендә ихласлыкның, Шәриф Камалча язарга омтылышының артуы, тәрҗемәләрдә эшнең сыйфаты артуы безне бик нык сөендерә. Кешеләрнең тормышлары иркен булсын өчен. Шәриф Камал үз чырының яш язучылары өчен әдәбият аксакалы булган һәм күпләргә әдәби хезмәткә фатиха биргән. Ул хикәяләр остасы буларак та билгеле. Бәйгедә катнашучылар хикәя, новелла, зур булмаган повесть, нон-фикшн жанрында үзләрен сынап карады. Бу конкурсның төп таләпләреннән берсе ул иң беренче чиратта әдәби жанр таләпләренә туры килергә тиеш. Аның теле ничек? Шын мәгънәсендә әдәби татар телендә язылган булу.
Хем анда хикеянең бит агымбар бик зур таләпләрне берсе бар. Ул хикеядә хикмәтле фикер булырга тиеш, ишексез. Хем гыйбрәтле вакыйга булырга тиеш. Мине бу конкурска килгән хикеяләр бик тә сөендерде. Башка елларда премия тапшырыр алдыннан берничә көн катнашучылар белән дәресләр үткәрү каралган иде. Аны язучылар уздырды. Әйнде бу ел тулы канлы әдәби мәктәп оештырганнар. Ул дәресләр теория буенча да, вакытта практика буенча да, практикада булып тора. Һәм инде бу әдәби мәктәпнең беренче сыйныфының эше тәмамланачак май ахырында. Май ахырына кадәр бу премияга эшләрен җибәргән катнашучылар да, быел катнашмаган, теләге булган кешеләр дә шушы дәресләрдә катнаша ала, укый ала, күнекмәләрен ныгыта ала. Быелгы чарада тагын бер үзенчәлек, элек премияга бер язучы бер тәрҗемәче генә лаек була ала иде. Бу юлы ике төрле яш категориясендә ике язучы ике тәрҗемәчегә бирделәр. Премияның күләме 50 мең сум. Бу премия ул безнең өчен бик мөһим. Чөнки бер яктан караганда безнең яшьләр, яш үсмерләр, алар безнең киләчәк һәм аларны ничектер мотивацион яктан аларга булышу ул әлбәттә безнең төп вазифаларыбызның берсе дип санала. Быйылғы Шәриф Камал әдәби премиясының лауреатлары дип проза юнәлешендә Гүлназ Әхмәдиева һәм Светлана Мөхәммәдиева табылды. Икесенең дә темалары уйландыра торган. Мин ике хикәямне жюри әгъзаларына тәкъдим иттем. Берсе аның ышаныч дип атала, икенчесе хәтер дип. Менә мин үзем шундый мәңгелек темаларга уйланырга, иҗат итәргә яратам. Чөнки язучы кеше һәр каләм алган һәм язарга базнат иткән кеше ул кешегә укучыларга нидә булса әйтергә тели, ул кулына каләм алган икән, димәк аның киләчәккә, киләчәк буыннарга әйтер сүзе бар. Мин инде күптәннән иҗат белән шөгыльләнәм. Язам шигырьләр дә, хикәяләр дә, драма әсәрләрен дә яза башладым. Менә күптән түгел генә Иделем акчарлыгында да катнашкан идем. Гомумән иҗат процессын бик яратам. Иҗат инде ул минем канымдадыр. Әлеге конкурслар, әлеге төрле бәйгеләр чынлап та моның ачык мисалы. Әлеге бәйгеләрдә катнашуым. Тәрҗемә юнәлешендә ел саен Шәриф Камалның бер әсәре бирелә. Быел катнашучылар Ата дигән хикәяне тәрҗемә итәргә тиеш иде. Җиңүчеләр Ралия Зәйнуллина һәм Марат Гыйлметдинов. Марат Гыйлметдинов хикәяне рус, алман һәм инглиз теленә тәрҗемә иткән. Без берничә ел элек тәрҗемә итүчеләр группасында туплаган идек. Һәм мәсәлән, без алар белән кайберәйләр тәрҗемә иттек, эшли башладык. Ләкин бу эш теге елны без катнашкан идек балалар, безнең балалар теге елны күбрәк катнашкан иде. Һәм теге елны бу эш әкренләп төгәлләнә башлады. Һәм шуңа күрә теге минем җиңүем шушы төркемгә яңа импульс бирде дип калабыз. Быел Кариф театрыда Шәриф Камал бәйгесенең махсус премиясын булдырган. Махсус премия Ильяс Хаҗиевка тапшырылды. Соңрак җиңүчеләр һәр вакыттагыча Татар китабы йорты истәлекләр китабында Шәриф Камал каләме белән имза калдырдылар. Ильвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Уфада минем беренче намаз чарасы узды. Гарәп әйтмәсе яраттым. Синнән башка илаһ юк бит. Син бер үзеңә бер Аллаһ бит. Донбасста 10 көн. Томскида фотохабарчы Рубин Гайнетдиновның күргәзмәсе ачылды. Увидеть и показать, что на самом деле там происходит. Ну, в общем-то, вот посыл такой был. Уфа шәһәренең Ихлас мәчетендә минем беренче намаз чарасы узды. Проектны 2019 елда Татарстан Республикасында Гүзәл Габдрафикова һәм Жыршы Гүзәле оештырган. Башкортстанда бу чарага әле Аллаһы Тәгалә юлына тәүге адымнарын ясаучы, ислам дине турында күбрәк мәгълүматлы булырга омтылучы 100-дән артык мөслимә җыелды. Тулырак хәбәрчебезгә Шәсәфина сюжетында. Үзенең телевизион студиясе атна саен чыгып килүче тапшыруы булган Ихлас мәчетен Башкортстанда гына түгел, күрше өлкәләрдә дә яхшы беләләр. Дини һәм иҗтимагый темаларга түгәрәк өстәлләр, конференциялар бу Аллаһ йортында еш уздырыла. Минем беренче намазым чарасының да монда үткәрелүенә аптырыйсы түгел. Гарәп әйтмәсе яраттым. Синнән башка илаһ юк бит. Син бер үзеңә бер Аллаһ бит. Уфадагы иштыручыларның берсе булган Розалия Халикова әйтүенчә, хатын-кызларга дин нигезләрен бирү, белемнәрен тирәнәйтү мөһим эшләрнең берсе, чөнки хатын-кыз милләтне тәрбияләүче.
Бүгінгі біздің қызметіміз де, шушы шарабыз да, қатын қызларымызны, қызларыны, болашақ әниелеріні, милләт аналарын тәрбиелеу проектының бір үліші деп айтасым келі. Ол біздің әлбетте милләт аналар тәрбиелеу проекті, ол Башқұртстан мүслимелер бірлігінің проекті. Хәм мына бізге Аллахның рахметі білен, хикметі білен, Татарстаннан біздің яратқан жершіміз бет, енді шулай бет, гүзәлім өзінің шушы проекті білен бізге келіп тұташты. Шора орындағы іштірушылардың сәлемлеуінен һәм Құран оқудан башланды. Минем беренче намазым проекты белән аның авторлары Гүзәл Миңнеханова һәм Гүзәл Габдрафикова Татарстанның күп районнарында булырга өлгерсә дә, бу саваплы эш белән Башкортстанга килүләре беренчегә. Олар әйтүенчә, хатын-кызлар белән мондый очрашулар күбрәк җылы аралашуга, фикерләшүгә корылган. Гүзәл затларыбызның дин турында беләселәре, өйрәнәселәре килә. Кемдер үзен күптән борчыган сорауларына җавап ала, ниндидер проблемалар булса уртаклаша, күңелендәгесен дә бушата. Шундый матур чараларны оештырып йөрибез Казан шәһәрендә. Беренче тапкыр Халәл ярминкәсендә ояк басты дип әйтергә дә була. Шушы проектның башы шуннан башланып китә. Инде безне һәр вакыт чакырып торалар. Башка шәһәрләргә дә шулай. Һәм Уфага да без менә күп сораулар буенча шушы очрашуны ясадык. Шушы кешеләр арасыннан берсе генә дә намазга басып укый башласа, безнең өчен бик зур бәхет һәм зур савап. Дин юлына яңа гына аяк басучыларны тәһарәт алу тәртипләре белән таныштырдылар. Исламдагы фарыз гамәл, намаз уку кагыйдәләрен аңлаттылар. Чарага килүчеләр арасында намазлыкларын җәеп кыйблага юнәлеп беренче тапкыр саҗдә кылучылар да булды. Килүчеләр арасында кечкенә балалардан алып 90 яшьлек апаларга кадәр бар иделәр. Үземне гомумән намазда дип әйтә алмыйм, тулысынча. Әмма дә ләкин иртән һәм кич намазны мин укырга тырышам. Ныгракта илһам алып, иманны ныгытыр өчен дип инде һәм инде үземне шушы юнәлештә күрүемне бик тә телим. Мин үзем беренче намазны башлаганда бик менә аңламый идем инде. Нин нәрсәләр, рәкат, нәрсәкәй, сунны нәрсә. И булай гына кешедән, остазлардан барып сорап булмый. Ояласың бит инде. Нинди ни тупасыз тупас сорау белән киләсең инде дигән әйбердән шикләнәсең. Ә менә шушындай проект яшьләр өчен әйбәт, чөнки монда сорауларга җавап табып була. Һәм һәрбер поклонга хатлым виш күрсәтеп, өйрәтеп бирәләр. Ирем белән намаз укып башлаганга бер ел булып килә инде, тик елны ураза тотканда укып башлаган идек. Бу чарага мин килдем белемнәремне тагы да күбәйтергә, яңартырга. Бәлки белмәгән нәрсәне өйрәнергә, яулык ягынырга, дөрес итеп өйрәнергә. Мин мәчеткә еш йөрим. Бүген әни белән килдем. Минем беренче намазымда шулай ук мөселманча яулык ябу үрнәкләре дә күрсәтелде. Яулык яптырганда модель ролен үтәгән кызларга палантин һәм шарфлар бүләк ителде. Очрашу мул итеп әзерләнгән чәй табын артында тәмамланды. Башкортстанда намазга өйрәтү буенча эшләр һәр мәчеттә һәм мәдрәсәдә алып барыла әлбәттә. Ә менә минем беренче намазым проекты Уфада беренче тапкыр үткәрелә. Чарада төрле яшьтәге хатын-кызларның күпләп катнашуы дингә ихтыяҗның зур булуын исбатлый. Уфадан Гөлшат Сафина, татарлар. Томский татар мәдәнияте үзәгендә фотохәбәрче Рубин Гайнетдиновның Донбасста 10 көн дип аталган күргәзмәсе ачылды. 50 рәсемдә Мариуполь, Донецк, Дебальцево һәм Фащевка бистәсендә узган елның яз вакыйгалары чагылдырган. Автор профессиональ фотограф, халыкара әдәбиятчылар һәм журналистлар берлеге агзасы. Рубин Гайнетдиновның иҗаты белән танышырга, устаның үзе белән очрашырга теләүчеләр күп булды. Фотохәбәрчене Донбасска барырга этәргән төп сәбәпләр нинди? Елена Сафиуллина ачыклады. Когда он вешал эти фотографии, я посмотрел и сказал, что мне тяжело. Күргәзмәдә күрсәтелгән эшләрдә кораллы сугышчылар, фронтның алдынгы позицияләреннән кадрлар, окоплар юк. Фотографның объективы Донбасс торак пунктларын көндәлек тормышында теркәгән. Җимерелгән җәмәгать транспорты, тротуарлар, биналар фасады, биеклекләр һәм шәхси йортлар, миналар турында кисәтә торган язымнар. Сугыш корбаны булган кешенең йорты алдында кабере. За каждым кадром стоит целая история. Причем долгая история, и поэтому вот та эмоциональная составляющая каждого кадра, я уверен, что она несет вот ту информацию,
ради которой такие мы выставки и делали, и, конечно, будем делать. Едешь по городу, очень мало людей. И вот основное средство у них передвижения, потому что тоже транспорта мало, или какие-то спецтранспорт, или приезжие из Донецка. Вот транспорт, видите, какой? И все почти пешком ходят. Бу вакыйгаларны шәхсән карарга теләк тугач, анда барып җитү юлларын эзли башладым, ди Рубин. Мин төрле структуралар аша эзләдем, ләкин барып чыкмады. Хезмәттәше белән турыдан-туры Донбасс җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп хат язганнар. Берникадәр вакыттан соң чакыруны раслаучы документ килде һәм без сәяхәттең даталарын билгеләдек. Ләкин анда баруның төп сәбәбе минем фотокорреспондент Хөнәрем. Ул вакыйгаларның хронографы булырга этергеште. Хочется увидеть и показать это на самом деле, что на самом деле там происходит. Ну, в общем-то, вот посыл такой был. И это было непреодолимое желание. И что вы увидели? Ну, все. Страдания людей. Страдания людей. Ну, их настойчивое желание защищать свою землю. И, наверное, это от большой любви к своей родине. И вот эту стойкость человеческую. Те, которые не устояли, они уехали оттуда. А те, которые остались, они вот с таким вот железным характером. И очень добрые, очень добрые. Вот сколько я там находился, они все были отзывчивые. Все хотели помочь. Ну, видимо, жизнь заставила такими стать, они бы... Иначе не выжили там. Вот это я увидел. Вас какой кадр задел больше всего? Когда Рубин, наш уважаемый автор, закончил выставку, я у него спросил, как будем презентовать, с какого кадра начинаем, чем завершаем. Вот самый последний кадр «Аллея ангелов» – это вот самый, я думаю, выразительный, самый душераздирательный вообще, щепетильный кадр, который вот на этой выставке есть. Без сугыштан соңғы шыр кешеләре. Мондай җимерекләрне күрмәдек. Һәм әлбәттә, безгә бүген Россия Федерациясе территориясендә сугыш хәрәкәтләре алып барылуын, кешеләрнең һәлак булуын һәм мондай җимерекләр барлыгын аңлау авыр. Фотосүрәтләр авторы сүзләре буенча, аның төп максаты гади кешеләрнең тормышын сүзләр белән аңлатып кына булмый торган барлык куркыныч хәлне күрсәтү. Томскидан Елена Сафиуллина, татарлар. Бу юлы тапшыруыбызны шагыйрә Лилия Сәләхетдинова сүзләре белән төгәллибез. Татарлар кайда яшәми, татарлар кайда юк ул. Кайларда гына торсаң да, татар икән, татар бул. Җыр моңны һич онытма, гасырларны кичкән ул. Сиңа, миңа, һәммәбезгә мирас булып күчкән ул. Халкыбызның горурлыгы булып яшә һаман да. Туган телеңне нык сакла, рәхмәт әйтер замана. Сау булыгыз!